İsmail Hakkı Bursavi, Ruhul Beyan, Hikayeler hem Nasihatler. İzgi Kur'an'ın bik küp tefsirleri var, ama Ruhul Beyan kibikleri başka mügayin yoktur. Bu köngülnün en nişke kıllarında tibrete alırlık bik matur hikayeler hem nasihatler jayılması. Әлеге eserinin uzunşeligi, Kur'an ayetlerinin mağnesin, yaki şuşu ayetlerden çıkan neticelerini anlata durgan kıssalar getirilüyor. Bunda iske alıngan vakıgalar uylandıra, özümüzün gamellerini elekkegi kişilerinin yaşav revuşu bilen çağıştırırga hem gibretlenirge itere. Күн-түні ғибадат қылған үшін әжір. Bir яш кіші күн-түні ғибадат қылып, өзін толысынша шуңа бағышлаған. Танышлар аңа, неге сен өзіңні азаплайсың? Сеңа ял керек деп әйткәннәр. Яш егет. Bir yolu мен жәннәттә алтын һәм көмеш кирпечләрдән төзелгән сарай күрдем. Аның балконнары да алтын һәм көмештән иде. Һәр бер бүлмәдә хур кызлары бар. Алар моңа кадәр берәү дә күрмәгән матурлыкка ия иде. Маңгай чәчләре иң башларына кадәр төшеп тора. Шуларның берсе миңа елмайганда, тешләренең ялтыравы җәннәтне яктыртты. Бу хур кызы елмаеп булай диде: "Әгәр минем белән булырга һәм мин синеке, син минеке булуыбызны теләсәң, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен көнен һәм төнен гыйбадат кыл." Шуннан соң мин йокымнан уяндым. Күн-түні ғибадат қылу минем тәғдиремә әйләнде дип сөйләгән. Рухул Бәян китабыннан. Нәсихәт. Кеше бер хур кыз өчен шуның кадәр ғибадат кылырга тиеш икән, хур кызлары хакиме булыр өчен күпме ғибадат кылырга тиеш. Һәр бер бәхетнең үз авырлыгы бар. Бу әле дөнья тормышына да, мәңгелек ахирет тормышына да кагыла. Иң кыйммәтле казылмалар җирнең иң тирән урыннарыннан табыла һәм кулланылышка керер алдыннан күп тапкырлар эшкәртелә. Шуның өчен нигъмәтләр белән тулы җәннәт тормышына ия булыр өчен бу кыска гомереңне гыйбадәттә һәм изге гамәлләр кылуда үткәрергә кирәк. Хур кызының Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйбадат кыл дигән сүзләре Күн-түні Аллаһ Тәгалә хакына гына гыйбадат кылсак, ул безгә күп санлы игелекләр бүләк итәр дигәнне аңлата.